Тормыш бәйрәмсез, бәйрәм котлаусыз булмый. Жылы теләкләрдән күңел йомшара, җаннар тынычлана, бер-беребезгә карата мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек арта, дөнья нурлана төшә. Ихлас теләкләрдән, музыкаль бүләкләрдән торган чын күңелдән котлаулар тапшыруын башлыйбыз, дуслар. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз Венер Тимиргази улы Галиутдиновка яңгырый. Югары Ярке авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Венер Тимиргази улы Галиутдиновны гомер юлындагы күркәм бәйрәме 70 яшьлек юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Әтиебез һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Истәлекле бәйрәм көнендә кадерлебезгә барыннан да элек ныклы сәламәтлек, туган оябызның коты булып, җан сөйгәне Руфа Шәйгәрдан кызы белән тигезлектә, балалар бәхете, оныклары куанычы татып, бер хәсрәтсез, озын, тигез гомер кичерүен телибез. Үткән 70 ел гомерең кешеләргә үрнәк булырлык. Синең соклангыч тормышың безнең өчен горурлык. Әтиебез, авыртмасын саның, сыкранмасын җаның, якты йөзең һаман яктыртсын. Ходай сиңа алдагы көннәреңдә рухи өмет, шатлык артыртсын. Олыгаям диеп һич кайгырма, 70 яшь ул матур чак кына, балаларың, туганнарың белән кадерен белеп яшәр чак кына. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син безнең бердән беребез, син һәрчак безгә кирәк. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Руфа, улың Азат, киленең Ләйсән, кызларың Индира, Чулпан, кияүләрең Илдар, Марсель, оныкларың Элина, Лияна, Шамил, Тимур, Руслан. Хөрмәтле Венер Тимиргази улы, 70 яшьлек зур юбилейгыз котлы булсын. Бәхет өстенә бәхет өстәп тагын да балалар шатлыгы күреп, тормыш иптәшегез Руфа апа белән тигезлектә, пар канатлар кагып, бәхетле көннәрдә яшәргә язсын. Хатта әйтеп бетерә алмаган теләкләребез җыр канатларында сезгә барып ирешсен. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти,
Гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Барыбызның терәге синәти, язмышыбыз